Исәнмесез, сіз мен Галия булам. Ханепаның племянницасы, аның бір туған сіңлісі Фирузаның қызы. Мен сізге бұл күлмәклері турында сөйлеп кетем. Бұл күлмәкне Ханепаның бик көп күлмәкләре авторы, дизайнеры Дмитрий Овчинников 3 ай буе ручная работа тегеп шигеп утырган. Бұл күлмәк паятка һәм бисерлардан гына тора. Бұл күлмәк 5 килограмм авырлыгы бұл күлмәкнеке. Ошондой бик матур күлмәк. Икенче күлмәк намысым Ханепага Казан театр куколлары бүләк итте театр кукол. 55 яшенә бу Ханепа бик сөйгән иде, бик ошатып эшләгәннәр, бик матур дип. Һәм Ханепаның шундый ук менә күлмәге бар. Күлмәгенә карап аны шулай күрсәтеп эшләгәннәр. Күрсәтеп китергәннәр сезгә. Намысы инде аның дизайнеры Дмитрий Овчинников. Ул әлегә Шаллада яшәп ята. Бу Курчактагы күлмәк менә Ханепаның үзенең күлмәгенә карап аны шулай копия итеп эшләгәннәр. Һәм инде Ханепабызга һәйкәл ачылган туган көне 30 май. Менә ул күлмәк, менә бу памятниктагы күлмәк, ул менә бу күлмәк. Бу Ханепа тоже махсус 50 яшьлек юбилеена моны тектергән иде. Королева итеп менә үзе шулай итеп. Вот шундый матур күлмәк.